Матур кытлау сәләме Ульяновск өлкәсе Шырдаклы районы Малаев авылына аша. Бүген 20 апрель көнне үзенең 60 яшьлек матур юбилеен милләттәшебез Зиннәтова Валия Фаик кызы каршылый. Аны матур гомер тантанасы белән ихластан энесе Фагил, тормыш иптәше Зөлфия, племянниклары Азалия, Фаил, Илнар, Альбина һәм аларның балалары Рияз, Нияз, Милана, Ясмина, әнисе Джубайра, дуслары София һәм Иршат кытлыйлар. Бер карында ятып, без бик тату булып бала чактан ук матур яшәп киләбез. Бүгенгесе көнгә кадәр син минем иң олы таянычым, ышанычым, серләремне саклый алучы җан юлдашым апам. Сөеклем, мин сине бик нык яратам һәм Аллаһ Тәгаләгә дә, әти-әниемә дә сине миңа бүләк иткәннәре өчен рәхмәт әйтәм. Сиңа бары 60 яшь. Бу бит хатын-кызларның дөрестән дә акыл һәм тәҗрибә туплап, шул ук вакытта яшь, гүзәл булып калган иң матур гомер мизгеле. Кадерле апам, тормыш иптәше Илдус җизнәбез белән бик матур яшәп киләләр. Гомере буе апам Ульянов исемен йөрткән колхозда бухгалтер вазифасын үтәде. Улы Илнур белән кызы Римма үз гаиләләре белән яшәп, якыннарыбызга кадерле оныкларын Ангелина, Альберт, Артур һәм Артемны бүләк иттеләр. Бүгенге көндә апам үз тормышында, үз хуҗалыгында эшләп матур гомер кичерә. Кадерле без, Раббым сиңа киләчәктә дә саулыклы, исәнлекле гомерләр насыйплар кылсын. Бала-оныкларың бары шатландырып торсыннар. Бәхетең артканнан артсын. Бу якты дөньяда без дә ешрак күрешеп, аралашып яшик. Бар кылган игелекләрең өчен олы рәхмәт сиңа. Гомер буе терәк булып безгә үрнәк иттең сабыр сыйфатны. Әнидән соң иң сөекле кешем, игелекле апам, канатым. Безнең өчен изге гамәлләрең мең игелек булып кайтсыннар. Рәхмәтеңнән ташламасын язмыш, фәрештәләр гомер язсыннар. Сынауларга бирешмичә яшә апам, ташламасын Аллам рәхмәте. Рухың көчле, гомерең озын булсын, язсын тигезләрнең бәхете. Олы җанлы апабыз, синең йөзең ай кояштай балкып тора. Син һәр чак төпле киңәшләрең белән безне шатландырасың. Үзеңне дә Ходай матур тормыш, муллык, яңадан яңа шатлыклар белән куандырып торсын. Сандугачлы таңда күзең ачып, ромашкалар карый дөньяга. Кояш сибән урын кызганмыйча, җирдә апабыз син булганга. Без бер чишмә суын эчеп, бер тамырдан үскән гөлләр. Тормыш юлын бергә кичкән. Жан сердәшләр, якын кешеләр. Хөрмәтле Валия Фаиковна, туганлык дигән изге хисләрне чагылдырган бу җырны сезгә энегез, гаиләсе белән багышлый. Кабул итеп алыгыз. Берәүләр яралый, берәүләр давалый. Кемнәре юк якты дөньяның. Җаннарыма дава, белеп тоеп яшәү. Туган якта апам син барын. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям кайта китәр. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Суга түгел уңга, салып жайлы юлга. Туганлыкны аклый, саклыйсың. Түккән көчләремне, күреп эшләремне, канатларымны үстерәсең. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям кайта китәр. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Туган нигеземнең яклап сайрар кошы.
Gitmez kuşum inem küngelemenin Abıylardan artık Çiznem tigezinde Birsin Allah ömürlerini Opam opam enkey gibi kopam Arada bir ev bulgansın Tuğan yoktan жылы jiller ise Şul jillerini tüyüm koyta giten Sin bar opam anda sin varsın Sin bar opam benim sin varsın Opam opam enkey gibi kopam Arada bir ev bulgansın Tuğan yoktan жылы jiller ise Şul jillerini tüyüm koyta giten Sin bar opam anda sin varsın Sin bar opam benim sin varsın Sin bar opam anda sin varsın Sin bar opam benim sin varsın